Xayrli erta, efirda Tataristan yangilıqları, studiyada Anya G'ibadulina, bizning bugungi chiqarilishda. Депутатлар каникулга чыга 14 июльдә Татарстан Дәүләт Советы язгы сессиясенең соңгы утырышы була. Бөек сынчы истәлегенә Татарстан Мәдәният министрлыгының Бакый Урманчы исемендәге премиясенә конкурс башланды. Республика хуҗалыкларында кышка малларга тирлек азыгы әзерләү бара. Буа районыннан репортаж. Әлмәттә нефть чыгару һәм эшкәртүне камилләштерү мәсьәләләренә багышланган саммит узды. Ул нефть химиясендәге яңа казанышлар күргәзмәсе белән ачылды. Тармакта экология яктан зыянсыз, җиңел, коррозиягә чыдам композит трубалар куллану чыгымнарына киметергә булыша. Алар торак коммуналь хуҗалыгында да кулланыла. Бу Россия нефть чыгару компанияләренең конкуренцияга сәләтен саклап калырга, тышкы факторларга бәйле булмаска ярдәм итә. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов хәзерге икътисади санкциялар шартларында дөнья базарындагы алдынгы позицияны саклап калу өчен тагын да тырышырга кирәклеген билгеләп үтте. Узган ел республикада 34 миллион ярым тонна нефть чыгарылган. Үсешнең төп юнәлешләре шималны тирәнтен эшкәртү, яңа биотехнологияләрне кулланышка кертү. Саммитта югары квалификацияле кадрлар эзләрләү, югары нефть мәктәбе эшчәнлеген яхшырту бурычлары да кузгатылды. Татарстанда кыш гриппының куркыныч чыганагын ачыклап, барлык кышларны юкка чыгардылар. Яшелүзән районындагы кышчылык фабрикаларының берсендә гриппның куркыныч штаммы расланган. Бәхеткә бу күнегүләр генә иде. Җитди сынауда җаваплы оешмаларның куркыныч хәлләргә әзерлеген тикшерделәр. Иртәнге якта Луч кышчылык фабрикасында кыш гриппы йогыш ачыкланды. Зарарлану зонасында катгый чаралар күрелде. Комиссияның уртак карары белән карантин кертелде. Шунда ук кышчылык фабрикасына ветеринария, санитария, эпидемиология станциялары бригадалары килде. Лабораторик тикшерүләргә анализлар алынды. Белгечләр барлык кышларның үлемен раслады. Аларны шунда ук махсус мичтәрдә яндырдылар. Кыш гриппы учагын бетерү буенча сынаулар шулай узды. Мероприятие проводится уже не первый раз, такие межрегиональные масштабные. Күнегүләр беренче тапкыр гына үткәрелми. Төбәк-ара масштаблы өйрәнүләр практикага керде. Йогышның таралу мөмкинлеге булган очрагын вакытында бетерүгә әзер торырга кирәк. Бу күрше Татарстан, Чувашия, Марий Эл республикаларының уртак өйрәнүләре. Это говорит о том, что в случае создания угрозы мы все единым фронтом, без границ, без... Кыш гриппы йогышы таралу куркынычы булганда, без барыбыз да бердән булып төбәкләрне чикләргә белмичә, йогыш учагын ачыклап юкка чыгарырга тиешбез. Бу күнегүләр генә, тик һәр вакыт уяу булырга кирәк. 2 ел элек Яшелүзәндә кыш гриппы йогышы сәбәпле барлык кышларны юкка чыгарганнар иде. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зайнакова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән районы. Казанда яңартып корылган Владимир Усков суднысын суга төшерделәр. Ул Идел акваториясен Идел буе федераль округындагы 7 төбәк территориясендә тикшерүгә җибәрелә. Елга портындагы тантанадан безнең репортаж. Судноны суга төшерү тантанасы. Шампан шәрабының гадәти шешәсе урынына кызыл тасма. Судно үзенчәлекле Владимир Усков исемендәге фәнни тикшерүне үзәгәнәке. Ул диңгез яки океанда күп көнлек экспедициягә исәпләнгән. Судно заманча җиһазландырылды. Барлык навигация җайланмалары бар. Барысы да безгә кирәк. Лабораторияләрне дә җиһазладык. Судноның төп элементы трал. Аның ярдәмендә су төбеннән балык, башка тереклек, үсемлекләр һәм туфракны өйрәнү өчен материал күтәрелә. Элек җәмгыять Азов диңгезендә бу юнәлештә шөгыльләнгән иде. Хәзер реконструкциядан соң Идел белән Шулманда йөрергә тиеш. После установления лебедки, которую вы смотрели на палубе, бу судноның камилләшкән заманчалаштырылган варианты. Электр зонасы да көчәйтелде. 2 дизель генераторы урнаштырылды. Үзебездә җитештерелгән башка яңа детальләр дә куелды. Ул судагы объектларны тикшерүдә яңа мөмкинлекләр ача. Бу судно Татарстанда калдырыла. Аны балыкчылык буенча федераль агентлык республикадагы филиалы карамагына тапшырды. Нам очень важно вводить научные наши суда
Безгә шундый фәнни сотналардан файдалану судагы биологик ресурслар запасларын ачыклауда зур ярдәмче булырга тиеш. Диңгездә генә түгел, Идел елгасындагы ресурсларны да без белеп торырга тиешбез. Фәнни тикшерү сотносының беренче экспедициясе июльнең 2нче яртысына планлаштырылган. Владимир Усков сотносы командасы галимнәр белән бергә Идел буйлап фәнни тикшерү сәяхәтенә кузгала. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 14 июльдә Татарстан Дәүләт Советы язгы сессиясенең финал утырышы була. Депутатлар кайсы мәсьәләләргә игътибарны юнәлтә. Шулар һәм парламентның башка хәбәрләре белән Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Көн тәртибенә якынча 20 мәсьәлә кертелде. Шуларның берсе төбәкләрнең дәүләт символларына хөрмәт белән карамаган өчен җаваплылык турында закон чыгару инициативасы. Шулай ук депутатлар Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга 3нче бала туганнан соң авыл җирендә яшәүче хатын-кызлар өчен социаль түләүләр кертү тәкъдиме белән мөрәҗәгать итәргә җыена. Мондый ярдәм чарасы Татарстанда гамәлдә инде. Президиум утырышында дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты җитәкчесе Альберт Хабибуллин Республика үзәк сайлау комитетының яңа составы ничек формалашачагы турында сөйләде. Татарстан буенча баш федераль инспектор Виктор Демидов Фәрит Мөхәммәтшинга Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле исеменнән рәхмәт хатын тапшырды. Игорь Комаров парламент рәисенә округ закон чыгаручылар ассоциациясын үстерүдәге казанышлары өчен рәхмәт белдерде. 15 июльдә Әлмәттә Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан Дәүләт Думасы депутатлары белән берлектә республиканың федераль программаларда һәм ил күләм проектларда катнашуы турында фикер алышырга ниятли. Икътисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитетының күчмә утырышында икътисадның җитештерү секторында цифрлы технологиялар кертү һәм хезмәт җитештерүчәнлеге ил күләм проектын гамәлгә ашыру турында сүз барды. Ул Казан компрессор заводында узды. Предприятиедә сакчыл җитештерү инструментлары уңышлы кертелә. Импортны алыштыру программалары гамәлгә ашырыла. Предприятие җитәкчелеге тарафыннан чит илгә бәйлелекне бетерүдә зур эш башкарыла. Җитештерелә торган продукция нигездә Россия базарына чыгарыла. Быел безнең ишегалды программасы буенча Татарстанда 1200дән артык ишегалды төзекләндерелә. Бу хакта торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча комитет һәм профильле комитет каршындагы эксперт советының күчмә утырышында билгеле булды. Ишегалларын төзекләндерү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Каты коммуналь калдыклар белән эш итү буенча төбәк операторларының эшчәнлеге турында мәгълүмат тыңланды. Шулай ук кайбер республика законнарын карадылар. Комитет әгъзалары Казанның Кылгали һәм Сафиуллин урамнарындагы йортларның ишегалларын карап чыкты. Ишегалды территорияларын төзекләндерү программасы 2020 елда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән старт алды. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының күчмә утырышында мәктәпкәчә учреждениеларны һәм гомуми белем бирү мәктәпләрен педагогик кадрлар белән тәэмин итү турында сүз барды. Утырыш Казан педагогика коллиятендә узды. Парламентарийлар гомуми белем бирү оешмаларын капиталь ремонтлау мәсьәләләре буенча фикер алышты. Кайбер федераль закон проектларын карадылар. 2022 елның язгы сессиясе чорында комитет эшенә йомгак ясалды. Республиканың мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов билгеләп үткәнчә, республиканың мәгариф системасында 60 меңнән артык педагогик хезмәткәр эшли. Татарстан вузларында педагогик белгечлекләр буенча 16 меңнән артык студент белем ала. Профильле комитет әгъзалары коллиятның уку аудиторияларын һәм лабораторияларын карадылар. Әлеге белем бирү учреждениесенең эшчәнлеге белән таныштылар. Моннан 8 ел элек Казан педагогика коллияте базасында башлангыч сыйныф укытучылары һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмалары педагоглары өчен педагогик кадрлау әзерләү буенча ресурс үзәге ачылды. Социаль сәясәт комитеты утырышында депутатлар республикадагы демографик вәзгыять турында мәгълүмат тыңлады.
Бүтін Россия холык санын алуның башлангыч мәгълүматлары буенча Татарстанда 4 миллион 5 мең кеше яши. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының гаилә һәм демография үзәге директоры, социология фәннәре докторы Шулпан Илдарханова сүзләренә караганда, беренче бала тапкан хатын-кызларның уртача яше арта бара. Галимнәр Татарстанда демографик процессларның динамикасын һәм сәбәпләрен анализлады. Дәүләт Советы депутатлары авыл җирендә даими яшәүче хатын-кызларга 3нче бала туганда бер тапкыр бирелә торган түләү билгеләү өлешендә Татарстан тәҗрибәсен федераль дәрәҗәдә тарату тәкъдиме белән мөрәҗәгать итәргә ниятли. Моңа федераль бюджет акчаларын тоту тәкъдиме бар. Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева сүзләренә караганда, авылда хатын-кызларга ярдәм итү мәсьәләсе Идел буе федераль округы дискуссия мәйданчыгы утырышларының берсендә закон чыгару җыены депутатлары тарафыннан күтәрелгән. Игенчелектә заманча технологиялар кулланганда гына сугару системалары нәтиҗәле булачак. Бу хакта Марат Әхмәтов Лаеш районында профильле парламент комитетының күчмә утырышында белдерде. 10 елдан соң махсус программа кабул иткән. Шул программа нигезендә һәр ел инде 4 мең, 5 мең гектарга безнең сугарулы мәйданнар артып бара һәм без авыл хуҗалыгы предприятиеләренә бик матур программа эшләдек. Аларга ул чыгымнарын зур дәрәҗәдә аларга компенсация һәм кайтарып бирү дәүләт ярдәмен системасын эшләдек. Моннан тыш комитет утырышында депутатлар парламентка экология һәм җир кодексларына үзгәрешләр кертергә, шулай комитетның беренче ярты еллыктагы эше турында хисапны расларга тәкъдим итте. Бүгенгә парламент яңалыклары шулар. Дәүләт Думасы кешеләргә һөҗүм иткән этләрнең хуҗаларына штрафлар түләтелә. Административ кодекс турындагы яңа нигезләмә ел ахырында үз көченә керә, ул 200 мең сумга кадәр штрафны күздә тота. Шул ук вакытта кешеләргә һөҗүм итүче этләрнең хуҗаларына гына түгел, хуҗасыз хайваннарны контрольдә тоту мәсьәләсендә эшләмәүчеләргә дә зур күләмдә акча түләргә туры килүе ихтимал. Бу проблеманы хәл итмәгән очракта түрәләргә 200 мең сум штраф салу каралган. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстан Республикасының мәйданы 139 гектарга артты. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта әйтелде. Әлеге сан республиканың җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы тарафыннан төбәк чикләрен кабат билгеләгәннән соң ачыкланган. Башта белгечләр 500дән артык бәхәсле участокны тапкан. Хәзер 3 урында мәйданны ачыклыйсы калган. Аларның икесе Татарстан урман фонды мәйданнары, Удмуртия территориясе янында. Өченчесе Киров өлкәсе белән чиктәш Кукмара янындагы участокка кагыла. Анда Медная гора тау чаңгысы базасы урнашкан. Брифингта комплекслы кадастр эшләренә дә кагылдылар. Район хуҗалыкларында күп еллык үләннәрне беренче катка чабу дәвам итә. Быел печәнне нигездә кечкенә бозауларга һәм сөт ташлаткан сыерлар өчен әзерлиләр. Заря агрофирмасының Нурвахит бүлекчәсендә бу эш инде төгәлләнү этабында. Аның барышы турында тулырак хәбәрчебез материалында. Заря агрофирмасының Нурвахит бүлекчәсендә яшел урак өсте тулы куәтенә бара. Кырлардан кайтартылган печән тиргәкләрен эскерткә куялар. 42 еллык стажы булган механизатор Нурхан Шихапов бу эшне инде төгәлләп тә килә. 50 метр үгәндермен кенне. Аннары икенче кенне тоже 50 метр шулай. Икенче трактор эскерткә ваклатылган печән сиптерә. Бу тиргәкләрне явым төшемнән саклау өчен эшләнә. Агрофирмада печәнне җитәрлек күләмдә тиргәкләгәннәр. Бу эшкә 22 техника җәлеп ителгән. Барса техник әйтүенчә, биредә печәнгә ихтыяҗ 250 тонна. Бу күләмне костер һәм люцерна үләннәренең беренче катыннан хәстәрләгәннәр. Печән быел күп, аның качествосы да яхшы, файдалы матдәләр бөтенесе җитәрлек. Үләннәрне оптималь 17% дымлылык белән чырнылар. Биредә печән кечкенә бозауларга һәм сөт ташлаткан сыерларга гына биреләчәк. Сөтле сыерларны ел әйләнәсе бер төрдә ашату планлаштырыла.
Ян елларда ул без аны практиковать иттек. Былтыр инде кырлык булу сәбәпле азык җитәрлек күләмдә җыеп алып булмады. Шуңа күрә генә безнең уже срыв булып алды. Аны без Алла теләсә восполним. Агрофирма буенча печән барлыгы 5000 тонна кирәк. Бүгенге көнгә шуның 3200 тоннасы хәстәрләнгән. Синаж салуда дәвам итә. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Татарстанда шторм кисәтү игълан ителде, саклык чараларын күрергә онытмагыз. Бу хәл урманнарда югары янгын куркынычлыгы белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, беренче тапкыр чикләүләр узганатына кертелгән иде. Югары температура һәм көчле җил сәбәпле янгыннар куркынычы артты. Урманнарда учак яндыру тыела. Казан Елга портында иртәнге якта төрле юнәлешләргә баручы пассажирлар кыен хәлдә калган. Билет алу өчен кассаларда зур чиратлар барлыкка килә. Билетларны онлайн сатуда оештырылган. Тик бу мөмкинлектән күпләр, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр файдаланмый. Проблема белән хәбәрчебездә кызыксынды. Уже нет билетов. На вторник только сегодня, за 3 дня. Билет алырга чиратта ул икенче көн тора инде. Елга портына иртәнге сәгать 7-дә килә. Әмма кагыйдә буларак бу вакытта зур чиратлар җыела. Озак хезмәт күрсәтәләр. Барысына да урын җитми. Анда һәр кешегә бик озак 5 минут хезмәт күрсәтәләр. Техник җайланмалары бик иске. Билетларны атна буена алдан сатуны оештырмадылар. Мондый проблема белән ешрак җәй көне дача сезоны вакытында очрашалар. Теплоходта Иделнең башка ярына тизрәк барып җитәргә мөмкин. Юлны кассаларга чират кына тоткарлый. Проблема беренче ел гына түгел инде. Быел Елга портында билетларны сатуда онлайн сервис эшли башлады. Я воспользовалась услугами сайта «Билет до» называется. Электронный билет, комиссия 3 рубля. Удобно. Әмма әлегә мобиль кушымтаны барысы да үзләштермәгән. Пенсионерларга кыенрак. Елга портында сервис шулай да төрле яшьтәге кешеләр арасында популярлыкка ирешер дип өметләнәләр. Башка проблема урыннар җитмәү буенча да эшлиләр. Пассажирларның күп булуы бу нормаль күренеш. Иртәнге сәгатьләрдә бик күп суднолар йөри. Иртән 5 рейс китә. Шуңа күрә пассажирлар агымы арта һәм өстәвенә тагын сәгать 9-да билетларны алдан сату башлана. Онда да зур чиратлар хасил була. Суднолар саны артканда бу проблема бетерелер дип ышанабыз. Елга портында бу атнада суднолар санын арттырырга вәгъдә итәләр. Әмма күпмегә икәнлеген әлеге төгәл билгеле түгел. Искәндәр Гемалдинов, Вадим Гояхман, Тахир Хәсәнов, Татарстан яулыклары. Башка темаларга күчәбез. Су ага, аның белән бергә Казан янындагы Ореховка бистәсендә яшәүчеләрнең акчасы да юкка чыга. 3нче ел инде үз хисапларына су насосларын ремонтлыйлар. Җирле идарәче компаниядән ярдәм юк. Инде кабат сусыз калганнар. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Вынужден набирать воду. У нас вот в тазах, грубо говоря, вот так всегда скапливается вода. Һәр тамчы су алтын бәясенә тиң. Үзәк һәм көнбатыш Ореховкада яшәүчеләр 2 атна тоташ суга тилмергән. 12 көн сусыз тордык. Күршеләребез, дусларыбыз, монда яшәүчеләр үзебез су җыйдык. Зарисына кадәр суга бардык. Ә мохтаҗ пенсионерлар нишәргә тиешсең? Янгынга каршы авыр хәл, су булырга тиеш. Урманнарда гына түгел, бистәләрдә дә янгынга каршы махсус режим кертелде. Ниһаять суны биргәннәр, тик су эзерлекләр белән ага. Шул сәбәпле көнкүреш техникасы ватыла, кайберәүләр вакытлыча башка урында яшәргә мәҗбүр. Повезло то, что у нас есть дача, мы можем туда уехать и там жить. Безнең дачабыз бар, шунда яшибез. Балалары булган бистәдә яшәүчеләр бик кызганыч. Кайберләренең 4 баласы бар, юынырга да мөмкинлекләре юк. Су белән эзерлекләр скважинада насос ватылу сәбәпле килеп чыга. Ул Ореховка идарәче компаниясе балансында. Без аның директоры белән элемтәгә кердек. Ул әлеге вазифада нибары 2 атна гына эшләүен әйтте. Эш урынын калдырып та китә инде. Проблеманы бетерүдә эшлиләр. Тик монда җаваптан бирде яшәүчеләр дә, җирле хакимият та канәгать түгел. Они свои обязанности полностью не работают, не выполняют. Алар үз вазифаларын тулысынча үтәми. Безгә дә мөмкинлек бирмиләр, үзләре дә эшләми. Шуңа да каршылыклар бар. Идарәче компания бер тиендә акча биреп бирми, су юк. Әмма ничектер хәлдән чыгарга кирәк бит. Халыкка проблеманы үз хисабына хәл итәргә тәкъдим иткәннәр. Яңа насослар сатып алуга акча җыярга кирәк. На протяжении 3 лет мы поселком сами меняли самостоятельно.
Моңа кадәр 3 ел дәвамында барысында үзебез алыштырдык. Насосларны да, машиналарны да чистарттык. Бу эшләр идарәче компания вазифасына карый бит. Быел да без моны эшләргә тырыштык, әмма 2 миллион сум кирәк. Без аны каян табыйк соң? Су машиналарына һәм скважиналарга хезмәт күрсәтү өчен халык түләргә теләми. Алар идарәче компаниягә, авыл җирлеге һәм башкарма комитетка мөрәҗәгать иткән. Тик әлегә җавап алмаганнар. Объектта ремонт эшләре бара инде, ә менә чыгымнарны кем каплар? Бу сорау әлегә җавапсыз кала. Фариса Хәммәтов, Фируза Насырова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы. Узган ел Әлмәт районында янгыннарда бер баланың гомере өзелгән, икесенең тәне пешкән. Кайбер очракларда янгыннар балаларның саксызлыгы сәбәпле килеп чыга. Балалар уенчык итеп янучан сыйыклыкларны һәм шырпыны сайлаганда бәләне көтдиләр янгын сүндерүчеләр. Янгынны сүндерүгә караганда булдырмый калу җиңелрәк. Әлмәт янгын сүндерүчеләре шәһәр читендәге балалар лагерьларында тәрбияләнүчеләр өчен дәресләр үткәрә. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар 500-ге якын бала ял итүче Солнечный лагерында да булды. Так, начинаем тренировку. Внимание, пожарная тревога. В зоне, где вы находитесь, обнаружено задымление. Эвакуация турында сигнал ишетелә. Катнашучылар аны диккать белән тыңлыйлар. Монда очракларда каушап калмаска, тыныч булырга, янгын чыккан җирдән тизрәк чыгып котылу юлларын эзләргә кирәк. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар барысында җентекләп контрольдә тоталар. Все 100%, да? Все отлично. 18, вышли 18, да. Все 100%. В здании больше никого нет? Нет, нет. Балаларны эвакуацияләү аларның бурычы. Бу очракта әйдәманнар. Шуларның берсе Лилия Мингалиева. Ул Чаллы педагогика университеты студенты. Солнечный лагерында Лилия 2нче ел эшли. Узган җәйдә курсташлары белән бергә биредә практика узган. Быел рәсми рәвештә эшкә урнашкан. Бәхеткә, бездә хәвефле фаҗигале хәлләр булмады. Без һәрвакыт балалар белән янгыннардан саклану чараларын үткәрәбез. Алар янгын чыккан очракта нишләргә икәнлеген яхшы белә. Лагерьдә барлыгы 500-гә якын бала ял итә. Алар өчен Әлмәт янгын сүндерүчеләре һәм коткаручылары ачык дәрес үткәрде. Янгын сүндерүнең барышын карадылар. Вы приложите, подбегите, объясните, подергайте, объясните, что происходит, привлечь внимание старших, чтобы они сообщили об этом факте. Основной вот так. Сами ничего не предпринимать. Коткаручылар 19-нчы һәм 20-нчы отрядларның 1нче сыйныф укучыларын үзләренең эш коралы белән таныштырды. Металл кисү өчен зур кайчылар, махсус домкрат, кору бригадасы машинасында барысы да бар. Тамашачылар игътибарын җәлеп иткәннән соң эшкә күчәргә мөмкин. Солнечный башка шәһәр лагерьләре кебек үк урман үзәгендә урнашкан. Бу янгын сүндерүчеләргә проблема китереп чыгарырга мөмкин. Әгәр янгын булса, лагерьдә мәгълүмат тактасы куелган. Анда барлык гидрантларның краны күрсәтелгән. Биредә алар җидәү. Узган ел Әлмәттә янгында бер бала үлгән, икесе зыян күргән. Бәхеткә, быел балалар катнашында гадәттән тыш хәл теркәлмәгән. Искәндәр Гыймалдинов, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт шәһәре. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының хәзинә галереясы Бакый Урманчы туына 125 ел тулу уңаеннан Бакый Урманчы исемендәге Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы премиясенә конкурс башлануын игълан итте. Тулырак Ләлә Зәйнуллина сюжетында. Күргәзмә конкурска милли мәдәни ахаң өстәп, Алпар этно-фольклор төркеме ачып җибәрүе юкка түгел. Бакый Урманчы сынлы сәнгать һәм сәнгать билеме өлкәсендә иң абруйлылардан саналу белән беррәттән уен коралларында да уйнаган. Бакый Урманчы исемендәге премия 1998 елдан бирле тапшырыла. Төрле елларда аны республиканың әйдәп баручы сәнгать белгечләре һәм рәссамнар ала. Быел инде аның юбилейына багышлап күп чаралар узды. Минем үземә дә шуларның берничәсендә катнашырга туры килде. Чөнки мин Бакый аганы күреп белгән кеше һәм аннан әзме күпме өйрәнгән, аннан дәресләр алган, аның шәкерте дип саналырлык кеше. Шатланып, рухланып һәм Бакый аганы искә алып, шушы эшләребезне куябыз. Бигрәк тә менә соңгы 5 ел эчендә эшләнгән эшләр монда гадәттә.
Бәйге сәнгать әһелләренә, декоратив гамәли сәнгать юнәлешенә ярдәм итү һәм киң җәмәгатьчелек игътибарын милли сәнгатькә җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының Бақи Идрисович Урманчи исемдәге бәйгесен оештыру ул бик тә урынлы. Әйтергә кирәк, бәйгедә катнашучыларның саны һәм шулай аларның исемлеге еллардан елларга алышынып тора. Татар дөньясы бит әле Татарстан һәм Башкортстан белән генә бетми. Ни кызганыч, безнең бәлки Россия Федерация киңлекләрен карагыз. Бәлки янда ерак шәһәрләрдә, ерак өлкәләрдә яшәп иҗат иткән авторлар бардыр. Үз эшләрен җибәргә бәлки мөмкинлек дә бирмәгәндер. Киләчәктә монда искә алырга кирәк. Бәйгенең һәр номинациясында җиңүче билгеләнә. Шулай ук акчалата бүләкләү каралган. Хәзинә галереясының 3 залында эшләүче күргәзмә 21 июльгә кадәр дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.